Татарстанның Сорман районында татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча зональ семинар киңәшмә узды. Аның эшенә комиссия рәисе, Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов җитәкчелек итте. Семинар киңәшмә эшендә журналист Ләлә Зайнуллин да катнашты. Клиетибез басуларында үскен игеннәрдән пешерелгән икмәктән авыз итегез. Милли традициялар, тел мәсьәләләре һәр вакыт актуаль. Президентыбыз быелгы юлламасында башка бик җитди темалар җитәрлек булуга карамастан сүзен туган телдән башлаган иде. Сорманда узган чарада да әлеге мәсьәләнең мөһимлеге ассызыкланды. Республиканың 11 районыннан төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләр катнашып фикер алышты. Кунаклар иң элек Сорман аграр көллиятендә булды. Әлеге көллияттә Татарстан данын еракка таныткан егет Газинур Гайнутдинов та белем ала. Ул Мордовияның Саранск шәһәрендә узган 10-нчы милли чемпионатта 2нче урын яулый. Шушы көннәрдә генә ул республикабыз президенты Рөстәм Миңнеханов белән очрашуда Казан Кремлендә дә булып кайта. Минем инде һөнәр осталыгым беренче курстан башланып китте. Колледжга килгәч тә мине чемпионатка чакырып алдылар. Сәләтең бар, әйдә бергә шапкалык диләр. Саранскига бардык ярышка, анда без 5 регион арасында 3 көн ярыштык. Һөнәре барның хөрмәте бар дигәндәй, кунаклар көллияттә татар халык ашлары гамәли дәресе белән дә танышты. Бүгенге көндә көллият бездә 478 студент белем ала. Шулар арасыннан 35-е аның повар-кондитер, 30-ы техник, технолог һөнәрен үзләштерә. Кунаклар килеп күргән Әлмәт авылының Морат Рәмзи исемендәге мәктәп үрнәге турында күп сөйләргә була. Әле 5 ел элек кенә мәктәптә нибары 29 укучы укый. Кайбер сыйныфлар гомумән булмаган. Мәктәпнең үзенә дә ябылу куркынышы яный. Авылның олы җанлы шәхесләре Җәүдәт Салихов, Сәгыйд Хәзрәт Хаковның авыл мәктәбе шартларында туган телне һәм динне саклап калу проектын башлап җибәрүе мәктәпкә яңа җан өрә. Без үзебезгә 6 ел элек милли дини юлны сайладык. Бүгенге көндә инде мәктәбебез тулы рәвештә эшли. Укучыларыбызны укыткан вакытта үзебезнең шушы авылда туып үскән 19-нчы гасырның зур галиме булган Морат Рәмзинең тарихи ядкәрләренә таянып эш итәбез. Морат Рәмзинең китаплары гарәп телендә, шулай бит. Без инде, мәсәлән, өстәмә чит тел буларак гарәп телен сайладык. Укучыларыбызны инде менә гарәп теле белән дә таныштырабыз. Шул сәбәпле инде, димәк, алар күп кенә ядкәрләргә, тарихи китапларга үзебезнең иске имләдә язылган, гарәп хәрефләре белән язылган татар китапларында укый алачак ди. Якын тирә авылларда яшәүче ата-аналар балаларын милли дини юнәлештә белем һәм тәрбия бирүче әлеге мәктәпкә бирергә теләк белдергән. Андыйлар саны елдан-ел арта. Кайсы милләттәсен алсагыз да, булсагыз да, кайсы як илдә онытмагыз таныш туфрак барын, онытмагыз гүзәл телнең барын, җанга җылы туган җирнең барын, улуг шәхесләребезнең данын. Семинарда катнашучылар район мәдәният йортында иҗат коллективлары, балалар интернет телевидениесе эшчәнлеге белән танышты. Шулай ук Илһам Шакиров исемендәге Сорман балалар сәнгать мәктәбе укучылары чыгышын карады. Район күләм чаралар эшчәнлеген яктыртучы күргәзмә дә зур кызыксыну уятты. Бу туку станы, туку рәвеше, туку ысулы шулук җип үтә. Һәм инде менә без аның сусалибата татарча, урысча ул бирдоба. Һәм без инде менә шушы кылыч белән җипне бәреп куябыз һәм тигезләп аларны дуслаштырабыз. Пленар өлештә сүз татар телендә укыту, мәгариф һәм мәдәният өлкәсендә милли тәрбия бирү турында барды. Барлык районнарда да рәсми сайтларның татар телендәге бите камил түгеллеге билгеләп үтелде. Татар телендәге илмә такталарда хаталарны ачыклауга игътибарны арттыру мөһим. Районнар буенча татар гаиләсенә бер район газетасы туры килүе күңелне борчый. Баулы, Менделевск, Ютазы районнары бу мәсьәләгә битараф. Һәр район үзәгендә эшләп килүче мәгариф оешмалары арасында эштәлеге белән үрнәк булган милли балалар бакчасы һәм мәктәп булу әлеге мәсьәләләрне чишүдә төп юнәлеш. Бик матур тәҗрибә күрдек биредә. Дини әхлакый тәрбия белән милли белемнең үзара ничек теләктәшлек итеп матур нәтиҗәгә ирешүе турында. Һәм шул ук вакытта балалар белән эшләүнең бик матур үрнәкләре балалар бакчасында, мәдәният йортында. Менә гомумән, әгәр дә
республикабыз районнарында яисә яши торган төбәкләрдә милли җанлы җитәкчеләр һәм халык белән аңлашып, аңа үтемле сүз әйтә алып, аны инандыра алалар икән, димәк, телебезнең, традицияларыбызның киләчәге бар дигән сүз. Туган телебезне үстерү, гореф-гадәтләребезне саклау һичшиксез динебез белән бәйле. Дин туган телне, туган тел динне саклый. 2023 ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителүе тагын да куанычлы. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары өчен Сарман районыннан.